Сәлеметсез, саулармысыз, кадерле дуслар, тамашачылар, якыннар. Сезнең эфирларыгызда җырлау тапшыруы башланып китте. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, 4нче сезоныбыз әкрен генә матур иттереп үзенең юлын алып бара. Бүген бездә гади генә җырлау түгел. Бүген бездә үзенчәлекле популяр артистларыбыз, танылып килүче башкаручылар белән бергә аларны җыр өлкәсендә сынарбыз бергәләп. Музыка өлкәсендә аларның белемнәрен сыный торган егетләребезнең берсе супер-пупер диджей Айон. Һәм инде мине беләсездер дип ышанып калам. Белмәсәгез, мин Рифат Зарипов, иң самый главный кешеләрнең берсе инде мин. Ну, бу нәрсә белән әлбәттә инде безнең Айон килешеп бетә алмый. Ну, алайда ничек бар, шулай булсын. Әгәр сез әзер булсагыз, без уенчыларыбыз белән танышабыз. Безнең беренче уенчыбыз Гөлүсә Гаязова. Гөлүсә Гаязова, Яшел Үзән шәһәреннән, кияүдә түгел, йөрәге буш, парикмахер булып эшли. Хыялы үз салонын ачу һәм зур сәхнәгә чыгу. Йыланнардан курка. Гөлүсә актив һәм позитив кеше, ләкин тиз кызып китүчән. Девизы бүгенге көн белән яшәме, киләчәкне уйла. Гөлүсә, кара әле, сиңа шундый сорау бирим әле. Син инде җырлау тапшыруында Фирдәүс Тәмаев алып барган вакытта син катнашкан идең, ләкин җиңә алмаган идең. Син бу тапшыруга инде хәзер җиңәргә дип килгәнсеңдер. Тырышып карыйбыз инде. Тырышып карыйбыз? Әллә эштә Теге курку? юлда әз генә калмады, 2 генә балл җитмәде. 2 генә балл җитмәде. Бүген Алла бирсә барысына тутырып бетерәбез, өметләнеп утыр. Алга. Алга. Кеттек. Танышабыз икенче уенчыбыз белән. Икенче уенчыбыз Рузил Валиев. Рузил Валиев, Ознакай шәһәреннән, Лениногорск музыка педагогия училищесын тәмамлаган. Өйләнгән, йорт төзергә хыяллана, балык тутарга ярата. Рузил танылган баянчы, төннә торып баян алып уйнарга утырырга мөмкин. Сәхнәгә беренче адымнарын 6 яшьтә ясаган. Кумиры Стивен Сигал, девизы бары тик алга. Без инде дуслар Рузилне баянчы буларак та, җырчы буларак та, автор башкаручы буларак та беләбез. Рузил, сиңа шундый сорау. Сиңа кайсысы якын? Баянда уйнаумы, җыр язумы, әллә җырлаумы? Миңа калса, бөтенесе дә бер тирәдә, бөтенесен дә яратам. Музыкага кагылышлы нәрсә бар, бөтенесен яратам. Ай, шундый музыкальный җегетебез, уңышлар телибез Рузил сиңа. Бар өлкәдә дә гел алдыңгы бул. Күчәбез танышу буенча икенче якка. Ну, дуслар, бу якка килгәч инде экранны күрү белән сез танып өлгергәнсездер. Бу җегетебезне танымый мөмкин түгел. Винарис Ильегет. Винарис Ильегет, Перм өлкәсе Кыяново авылыннан. Әлегә буйдак, хыялы тамашачы мәхәббәтен яулау. Бала чактан ук пешекче булырга хыялланган. Ялгызлыктан курка. Кумиры Лучано Поворотти. Әлеге вакытта бар көчен өр-яңа шоу программага куя. Девизы туганнарыңа, якыннарыңа тугры булып яшә. Винарис, сиңа шундый сорау бирик әле. Синең инде Сорап кара әле. Читкәрәк китим әле, сорап кара әле ди. Винарис, сиңа шундый сорау бирим әле. Синең җырның шундый тексты бар. Ни була дигән, әйме? Җырың бар бит шундый матур гына. Инде буны бөтен артистлар хәзер сине күрсәләр дә, кемне генә күрсәләр дә, шаяртып, көлдереп, бер-берсенә төрттөреп йөри башладылар. Менә шушындый истә кала торган сүзләр белән тагын берәр хит качан була, Винарис? Яздым гына әле. Яздың гына әле. Все, тыңлыйм, тыңламасам ни була? Тыңларсың. Тыңларбыз. Һәм күчәбез танышу өчен 4нче уенчыбызга. 4нче уенчыбыз шулай ук сезгә бик таныш Диана Тажетдинова. Диана Тажетдинова, Казан кызы, кияүдә түгел, балачактан ук җырчы булырга хыялланган. Үз заманында Битва хоров конкурсында Владимир Пресняков командасында катнаша. Татар эстрадасының иң эпатаж җырчысы булып санала. Татар эстрадасы йолдызлары кебек киенергә җыенмыйм. Минем үз стилем, ди Диана. Диана, син инде узган ел TMTV премиясында катнашып,
Ипатаж жыршы номинациясында жеңу яуладың. Бу синең уйлап чыгарылган образмы, әллә бу синең ичке халәтең шыннан да син шундыймы? Мин шыннан да шундый инде, шуңа күрә шул номинацияга да дәгъва булдым һәм инде шул номинацияны җиңдем. Һәм син канәгать. Әйе. Уңышлар телибез. Барлык уенчылар үзләренә танышып беттек, дуслар. Без әзер, уйлыйм, сез дә әзердер. Без уенны башлыйбыз. Беренче тур бик җиңел, бик гади, бик җайлы. Инде сез таныштыр дип уйлыйм. Тагын бер тапкыр аңлатып китәм. Артта экран. Экранда төрле артистлар, төрле шәхесләр пәйда булачак. Сез ул кешеләрне танысагыз, бер үк урыннан кычкырмыйсыз. Матур иттереп кулны күтәрәсез дә, яки ул артистның берәр җырын, яки ул шагыйрьдер, шигырын сөйләргә, яки ул кемнеңдер иридер, кемнеңдер хатыныдыр, ниндидер исемнәре бардыр, шуны аңлатырга кирәк була. Исем фамилиясын әйтәсе түгел. Исем фамилиясын мин танысам, сезгә 10 балл була. Аңлашылды? Башлыйбыз. Экран күрсәт әле безгә беренче шәхесебезне. Ага, иң беренче кул Диана синнән. Мирас булып кала, бара, на, бары жүзләрне яктырта. Жыры шундый жыры бар, әйме? Әйе. Бу шулай иттереп җырлагач, демәк ниндидер хатын кыз инде бу. Хатын кыз, аларның әле кызлар группасы бар, аларында 4 җырлыйлар. Шундый бик гүзәл кызлар, кара Ага. чәчле. Ямлы төркем инде бу. Әйе, һәм самый биек кызы. Гөлназ Батталова. Әйе. 10 балл сиңа Диана. Менә бит әле уен башланып кына китте уже Дианада 10 балл. Күрсәтәбез икенче шәхесебезне. Экран. Финалист иң беренче кул синнән. Торып күрсәтейемме? Утыр гына. Торып та күрсәтсәң ярый, давай. Торып күрсәтсәң дә Кел монда, ярый. кел. Сен монда бас. Ага. Шундый фильм бар, әйме? Ага. Тот кулыннан. Йығыл. Әйе, рәхмәт. Аңладым бугай мен. Аңладым Аңладым мы? бугай финалист. Бу Рәхмәт. синең урында торганымы, минем урында торганымы, Әйе. әллә Рузил урында торганымы? Сенің урында. Бу минем урында торган булса инде, минем сыман ук ябык, шундый образларны тудырган Шул артистыбыз. талантлы. Шундый талантлы. Ул да булса инде безнең Витсен. Менә бит финалист балалар сыман шатлана. 10 балл миңа. 10 балл. Күрсәтер өчен теге миңа 1 баллны истәле. Isтермез, әз генә соңрак. Сез дә бирешеп утырмагыз. Ул да бүтә күтәрмисез. Ишенче сүрәткә. Трезиләйдә. Утырып та ярый, басып та ярый. Кызып китсәгез, ятып сөйләсәгез дә. Нишли ул? Кем ул? Исемен әйтергә түгел. Хәзер мин аны җырлап бирәм. Haydi. Күзләрем кара, йөрәгем яна. Бәгыреңе таш булсаң, онытып кара. Аңлашылды. Руслан Керәметдинов. Дөрес. Шалла 10 егет. балл, молодец. 10 балл синеке. Күчәбез сираттагы артистыбызга. Диана иң беренче кул синнән булды. Аның фамилиясы шундый таза. Аның шундый бик зур кыш бабайның кебек Язучы. ул. И мыек түгел, нәрсәле бу? Бородасы. Сакал. Сакалы зур. Язучы ул. Кыш Аның бабайга охшаган. памятниклары күп, бөтен җирдә, башка шәһәрләрдә бар. И фамилиясы таза дигән сүзне рус теленә тәрҗемә итсәң, аның фамилиясы була. Винаристы Таза. килгәндә теге, таза. Русча ничек була ул? Таза. Таза Толстой була инде. Әйе. Да, нинди язучы ул? Толстой. Конечно. Менә бит. Булар икәүләшеп әзерләнеп килгәннәр. Унбас Әйе. сезнеке. Һәм күчәбез сираттагы шәхесебезгә. Гөлүзә иң беренче кул синнән булды. Булмады. Нишли? Әйдә. Ул әйтә аның якташы ди. Әйе. Нинди җырлыймы, биеме, шагыйрьме, сакалы бармы, юкмы? Аның бераз генә сакалы бар. Монда барса Аны сакалы. үсми. Ул хатыны белән җырлап йөриләр алар хәзер. Дуэт. Әйе, хәзер дуэт. Ул башта үзе генә җырлап йөри иде, хәзер алар. Нинди җыры бар? Кил яныма сөйгәнем. Аңладым, сакалы да бар дигәч, инде дуэттә булып, Салават Минниханов. Әйе.
10 bal. Güzel sana 10 bal şundan da. Birinci turumuz endi ahırına da yakınlaştı. Matır ittirip yürüp çıktık. Koşabız ikinci turga. Jigitler, kızlar, eğer siz hazır bulsanız biz hazır, tamaşaçlarımız da hazır. İkinci turda her birinizge ayrım işer köy oynatılar. Sizge barıtık jırşının ismini aytırga hem jırının ismini aytırga kerak bulacak. Gülüse, biz her vakitte şuşu pişmaktan başlap jiberemiz. Sen hazır mı? Hazır. Jırşılarını bilesin, tanıysın varsında. Bu tekşirip qarayız endi. Kettik, birinci jırını tınlayız. Ayrat Safin. Mine dürüst bitinde jırlap turun. Mine nese ayttın başında? Yaşı. Ayye, Yaşı. yeşil tugul. Yaşın diyeyim. Yaşında tugul indi. Yaşı. Yaşı jirde. Aferin, yaşa jirde is kaldırıp. Ayın koyalı şul miken? Yaşa jirde is kaldırıp. Izlerin sığınmasın. Kılmak emellerin ışık. Ükenirlik bulasın. 10 bal sineki hem tınlıyız ikinci jırını. Ne yine? Kızıl rozalar. Eye, kızıl rozalar. Aydar Galim. Şulay korkmuş ey tu verin mi olsun? Ayın tınlat hele. Kızıl rozalar, kızıl rozalar, kızıl rozalar, sevgilileri. Kızıl rozalar, kızıl rozalar, gönüllerimde oynar hitleri. Bir kızakka jetsin, jigan balların yoğalmasın. Hem tınlıyız işin şecerine. Kim kavuzdan oluşaklı, gitsem eğer su boyuna, tabarmın çık balaşaklı. Jırın bik matır ettirip, dürüst ettirip jırlap oturdun. Kim jırlı bu jırını ikeninde etsen, 10 bal seniki bula. Bu apa kişi. Bilemedik Ey, şekilde. Tataristan'ın halk artistkası. Hanyet. İrinin Bir. ismini ayt. Tağzın tüha. Mene yıldız var şundi. Tahir dağın indi Zıhre. Mana iyi malades iyi. Zıhre kim? Zıhre. Zehra Şerifulina. Aferin. Ayın koy indi. Uşak yana, gel kavuzdan uşaklı. Düşsem eğer su boyuna, tabarmın kök balaşaklı. Şundan da tavarmız kök bala şakını. Elbette tavarmız ey Mürüzil. Şulay etip şirat sima kelip jetti. Nerseler bir silkinesin, bir turasın, bir oturasın, elle kavşaysın mı? Kavşamau deyman da, конечно, kavşayım. Vardır. No sen indi Rüzil, birişmezsin. Sen köp gastrollerde, köp sahnelerde yürüyen kişi olarak sen her bir senede dürüst cevap verirsin. Tınlayız birinci jırını. Güzeliye. Jir bulup. Şulay mı Jil bulup, nıyır bulup. Yanına ağılam. Jırı dürüst, yanına ağılam kim jırlı? Güzeliye, Elvin Grey. Malades. Koy ayın bir. Жили булам, нуры булам, yanına ağılam. Benim sınkıdım var, yuğamlı sağınğam. Ey söndürdü de indik. Bir yine başlagan edik. Ablam al kayf. 10 bal sinek Rüzil. Rahmet. Tınlayız şirattағы jırını. Yuqa tugel der. Bu dünyaga
Biz tuğanbız iken yuqa tugelidir. Aha, kim jırlay? Kim bilgen? Ana kim gene jırlamadı indi. Gül aytma, Tatar xalq jırı. Yok. Ну, бүгіннен шулай деп жырлаймыз енді алайсыздар, өзел айтты дербіз. Bu Bunu kim gene на самом деле жырлamadı? міне сұңғарада бик жырлы енді. Жужы кіші жырлы. Шундай Шварценеггер енді татар эстрадасының Шварценеггері. Ират кişi indi, значит. Ират кіші кім ол? Шул? Аңладың ай. Амин Угадаев деген. Кім бар? Шундай накачанный, мощный. Мен түгел ол. Қара кімсің енді накачанный. Аның общий сөзді айтсаң Владимир Ильич Ленин деп те бола. Міне шуларны қысқартқаш нәрсе бола. Владимир Ильич Ленинні қысқартасың да. Bir, iki, Vinaris. üç, cevap. Velin deyі. Ви түгел. Хәзер туқта. Тоқта деймінде уақыт жоқ. Жауап, Розель. Вил Усманов, что ли? Yes. Неге что ли секерегенің? Вил Усманов и все. Қой айон, яртын ербі біте болар білән. Kimge de verilmegendir o yaşa görelerge din ömür. Bu dünya biz bilgemez iken yuqa tugelidir. Bu dünyada. Шыннан да біз жырлау оқиғада жоққа келмеген, біз барымыз да мұнда бірінші орынны яуларға деп келгенсіздер. Сіз де, шулай бет. Һәм тыңлаймыз Розель, шуның үшін үшінші жырны. Қос қанаты қаурай. Татар халық жыры қос қанаты. Ей, яратамда енді шошынды. Бірінші жауап бергенлерін. Әфәрин. Kim jırladı? Айон, қой, кім жырлағанын біл. Batı bula iri batı bula. Şirilerge gülkümü yersem. Шыннан да қос қанаты деген жыр, 10 бал сенікі, Розель, молодец. Міне достар, нихаят келіп жеттік Винарис янына да. Әзір мүсің? Әзірді, бір қашанда сынатмай, тыңлаймыз бірінші жырны. Toxtat. Dilan Nigmatulina Belur Saud. 10 бал Винарис, дұрыс, шул мекен Айон, тыңлат әлі. Şol koy. Винарисқа yok деп те болмай, дұрыс, жауабын да дұрыс айтты, 10 балны да алды. Һәм тыңлаймыз екінші жырны. Хания Фархи. Sözlerini yitirge gerek de. Sözle. Tüzem şol. Şop, bir söz buldu jırdan. No ki şu şimdi Hania Farhi. Hania Farhi. Hania buldu ayım. Vaklanmış ya tüzemde. Как? Ayı vaklanmış. Şol. Nersege tüze? Kim nersege tüzedir indi. Понимаешь? No bu nersege tüzedir indi o Hania Farhi. Жырның исемен айтты 10 бал була, аты 5 кенә бал калды. Yok. Vakıtın tüzem. Hania Farhi. Остановканың татарчасы ничек була? Тукталышы var, соңғы тукталышы. Ай, молодец, дұрыс, шол же. Айон, қой әлі. Soğulur buzlar, düşlerine girem, unutan diye. Uylarımda üzem, vakıtlaşa, vaklanmışa tüzem. Güzem dizem yedirip şiire.
Мин дә шулай ук. Әгәр дөрес җавап бирәм дисәң, Винарис, йөгереп киләм синең каршыга һәм тыңлатам 3нче җырны. Кындызларга, мин барам йылдызларга, титтәри-дәри-ди-дәри-дә, мин барам йылдызларга. Да, татар халык жыры инде ул. Мин аны иң беренче ишеткәч теге бәрәңгенең татарчасын чык була әле. Бәрәңге картук бездә. Менә шул, әйе. Картук халык жыры. Да, ой, ничек. Я. Дөрес әйттең. Да, картук халык жыры, да. Син кара йылдызларга дип беләм мин аны Хәмдүнә пажырлый бит. Шулай шул. Әйе. Менә хәким җырлый икән монда, тыңлап карыйк әле. Сарылар хәбәр бирә судағы кындызларға Судағы кындызларға Инсағынсаң айға қарым син қара йылдызларға Инсағынсаң айға қарым син қара йылдызларға Бу, кстати, татар халык жыры түгел, керәшен татар халык жырлары булсын. Белә. Эй, менә Винарис молодец, әлдә син бар төзәтеп торырга безне. Бик зур рәхмәт. Керәшеннеке булса да, татарныкы булса да, башкортныкы булса да, бик матур иттереп язылган җырларыбызның берсе. Сиңа, Винарис, рәхмәт әйтәбез һәм күчәбез Диана синең янга. Ничек кәефләр? Әйбәт. Каушамыйсың, курыкмыйсың? Каушыйм. Мишәрләр курыкмыйлар. Каушам әле. Давай, ничек бар? Менә син бит әйттең, минем образым шундый дидең. Шушы образда килешкенә җырларны тыңлап, дөрес җаваплар алыйк әле. Киттек беренче җырны тыңлыйбыз. Тол бересе. Күбәләгеләргә кунса гелләр тибрәлә микән. Татар халык җыры. Дамы? Да инде да. Айон, куй, җырлатыйк әле үзләрен. Сагынганда күбәләгем түгәрәгем. Асыл кышым сандугачым жырлап җибәрәм микән. Ай, менә бит. Каушыйм. Винарис. Син ни генә? Шик, ул бит минем дус. У минем дә дус. Ты что? Ну ярар, үзегез Син монда беләсез. утырсаң, мин сиңа да булышырмын. Әйдә. Мин ярар алайса каршы килә алмыйм сезгә. Буларны аерып алып булмый. Тыңлыйбыз икенче җырны. Винарис. Ошар канатларым булса. Салават Фатхелдинов. Килә ява. Ияләшкән Бер балат. Сездә бик матур дуэт, карап торам. Концерт куярга килгәннәр, уйнарга гына түгел. Айон, тыңлыйк әле. Шул микән? Ява. Ияләшкән бер булып Шарып канатларың булса Тормас иде бер минут Һәрберегездә молодцы, һәрберегездә дөрес җаваплар биреп бара бит әле. Менә соңгы 3нче җырны да тыңлыйбыз да. Киттек. Соңгысы булмасын, крайний. Булды инде булмагач, актанышта тумагач. Илсия Бадретдинова. Менә бит, шушындай егетләр, шушындай талантлы кызлар егетләр белән җырлау икене уздыруда үзе бер рәхәт. Һәрбер соравыңа дөрес җавап биреп барганда минем дә канатлар үсеп китә, күңелләр күтәрелә. Бездә дуслар 3нче тур. Җегетләр, кызлар 3нче тур. 3нче турда без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Бу юлы экранны сез генә түгел, мин дә күрәчәкмен. Экранда төрле сурәтләр, төрле рәсемнәр пәйда булачак. Сезгә шушы сурәтләрне барысын бергә кушып, шуның җавабын әйтергә кирәк булачак. Игътибар белән тыңлыйбыз. Дөрес җавап алабыз икән, 10 балл сезнеке дигән сүз. Күреп торам, күзләрегездән сез әзер. Беренче биремдә 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә аларны нәрсә берләштерә икәнен әйтергә кирәк. Игътибар экранга. Қолны күтәрәбез. Туктале, карыйм әле әйбәтләп. Қолны күтәрә, аннан карый. Рузил, 30 гына секунд ни бары җавап бирер өчен. Так. 100 сум. Әйттең бит инде җавапны. 100 сум. Сумы кирәкме? 100 бит инде. 100. 100. 10 балл синеке. Дөрес.
Әзгіле иқтибарлырақ болабыз. Тыңлайбыз икенші биремне. Икенші бирем нәқ шундай ук. Қарайбыз. Рузил, ең бірінші қол. Yok мен просто қалғандар үлгірмәсін деп ең бірінші көтерген ем. Куба. Жауап. Куба. Да, ну, 30 секунд А ішінде можно қайсыңыз бізге болса да напополам? жауап. 30 секунд. Куба. Түгіл. Куба. Түгіл. Мексика. Вафарин, Мексика. 10 бал. Флаг-то, Мексика ведь. Үшінші сұрау, достар. Үшінші сұрау астында танылған клиптан кадр яшырылған. Сізге жырның исемен һәм башқарушысын әйтергә кирәк. Клиптан. Қарайбыз экранға. Мунир Ахмаев. Мунир Ахмаев. 30 әлмине яш, 30 тулмаған. Ләкин 40-ка 30-ға ұзақ қалмаған. Дұрыс, Диана. Ешті 10 бір бал. шылмайын. 60 Диана, тұлсаға. дұрыс. Үлісе. Давай, сразу қолны көтер, жауапны әйт, яме. Сіз бит қол көтерге дейдіңіз, мен қол көтерем, как премьер. Әлі көрген жоқ сенің Сенің қолны. қолы бәләкәй. Рифат, Күрә. сен бит йылдызларға ғана қарайсың әлі, танылып келгендерге қарамайсың. Қазір мене мақсус сеңа оқим, сізге оқим. Дүртінші сұрау. Үш сүретнің ортақ яғын табырға керек. Ізлейбіз, Рузил. Міне бет, қол алардан бет. Әдиянелер, қартлық. Достлық, бір-біріне. Юк. Дружба. Нежность. Әйт, Гүлісі. Нежность. Махаббат. Махаббат, нежность. Юк. Міне, Мәхәббәт, поддержка. Отношение. Забота. міне бет, қәрі бірігіз айта, бірігіз айт. Забота. Бинарис хабис Ну, айта. любовь, забота деп неттім Забота. Заботаның татаршасы нешік бола? Ерді. Міне нәрсе бола заботаның татаршасы. Пип. Мен бит наполовину еврей, ұныттың мәлі. Заботаның татаршасы. Әйе. Забота. Янашаңда болған кішіні қайғырту. Молодец! Міне бет. Соңғы 5-ші сұрау. Шулай ук сүретлерінің нәрсе бірләштіре екенін табырға керек. Қарайбыз экранға. Сказка. Мин. Қолны Диана ең бірінші көтерді. Әкиет, сказка. Әкиет, сказка. Советский сказки инде бұл. Сказки мысан? Ну, дұрыс енді, советский әйе. Но, советские. Сказки. Кинофильмы. Міне молодец, дұрыс. Кинофильмдар бұлар. Совет фильмдары. Достар, міне бет, күшке, талашла, суғышша, әрбіріміз балны өзімізге тарта болса да, нихаят 3-ші турының да ақырына келіп жеттік. Қазір енді қойсығыз неше бал жиғанын нәтижелер ясар вақытта келіп жетті. Достар, міне рахатланып, жанып күйіп отыралар өзлерінің балларын әлі алар білмейлер, но білгәш нешік болыр. Біздің 40 бал жиған Гүлүсә Гаязова. Сенің 40 бал. Рузил, сенекі көп мені білесің? 60 бал сенекі. Әйбәт бет енді. Винарис, сенекі көп мені білесің? Көп мен бересің. Мен бермейм. 50 бал сенекі. Караоке бере. Бір бал. 50 бал, yok. Соңырақ бәлкі болар. Диана сенекі? Ең көбісідір енді. Ну, Мишерский шутью бар енді малай. 70! Міне достар, әрбіріңіз қазір өзіңіздің балаларını білдіңіз. Қазір бізде 4-ші тур. 4-ші турда сіз өзіңіз әзірлеп келген ең матур жырларыңызды жырлап бізге башқараға тиішсіз. Һәм шуннан соң караоке аппараты сізнің нешік ұста дұрыс башқаруыңызға қарап баллар қоя. Шуның үшін тұрышып жырлайсы бола? Гүлісе, ең бірінші янадан сенің білән шақырып шығарам, рәхимет әлі, кел әлі мұнда.
şaklarında yaşay olsak idi kadirler. Rahmetlimin Xudayıma, rahmetli min harikimige, etiyeni deyip de şol nasip bulsun harikimige. Rahmetlimin Xudayıma, rahmetli min harikimige, etiyeni deyip de şol nasip bulsun harikimige. Etiyeni ebi babay girek bitul harikimige, nasip bulsun harikimige. Nasip bulsun her kimge. Amin, amin. Şolay gana olsun. Bek zor rahmet Gülüsa sana. Şunday matur jırlar bilen bizni süyündürgenin için, bizni şatlandırgaның için. Şuşu jırların etiyeniğine selamlar bulup barıp irişsin. Bizning karaoke aparatından sana bek zor көп ballar kelip irişsin idi. Şunun için ihtibar ekranға nice bal koyar iken aparat. Oh! 88 bal. Bek zor rahmet. Bir gaybat bal betin değil mi bu? Bir kaşanda Eybat, bekmey turgan 88 eylene de eylene, eylene de eylene de kilip jite Ruzil yanına. Бесконечность. Hey Ruzil, gel hele, çık hele. Никсен аңламыйбыз рәхәтлеген Бір бирелгән шушы гомернең Безнең гомер бары бер мизгел бит Белмибез шул аның кадерен Дус туганнар тату булып яши, яши Шатлык кайгыларны бүлешеп Җырлап яши, дуслар гөрләп яши Исән чакта бергә күрешеп Дус туганнар тату булып яши, яши Шатлык кайгыларны бүлешеп Җырлап яши, дуслар гөрләп яши Исән чакта бергә күрешеп Без дөньяны әллә куабызмы Әллә дөнья безне куамы Никсен дустар сирәк күрешәбез Дус туганлык шушы буламы Дус туганнар тату булып яши, яши Шатлык кайгыларны бүлешеп Җырлап яши, дуслар гөрләп яши Исән чакта бергә күрешеп Дус туганнар тату булып яши, яши Шатлык кайгыларны бүлешеп Җырлап яши, дуслар гөрләп яши Исән чакта бергә күрешеп Гомер юлларыбыз сикәлтәле Үрләренә җитү бик авыр Аралашып тату гомер итсәк Авыр юллар җиңел тоелыр Дус туганнар тату булып яши, яши Шатлык кайгыларны бүлешеп Җырлап яши, дуслар гөрләп яши Исән чакта бергә күрешеп Шундый достар, Аллаһ Тәгалә биргән гомерне батыр яши.
Sağ selamet yaşayın. Hem de elbette şu yaptığı dünyalarda birleşip, görüşüp yaşayın. İnsan şahında. Daha vurgan. Dostuğanlar tadı bulup yaşayın, yaşayın, yaşayın. Zırlap yaşayın dostlar, gürlep yaşayın. İnsan şahta birge kuruşun. İnsan şahta birge kuruşun. İnsan şahta birge kuruşun. Zırlap yaşayın dostlar, gürlep yaşayın. İnsan şahta birge kuruşun. Aferin Ruzil Valiyev. Bek zor rahmat Ruzil sana. Şundan da oynap, gülüp, jırlap, biyip, şayarıp yaşarga nasip kına bolsun idi. Bütün bir şu koyu hasretler bizni urap kına ötsinler. Nek şu şırdağı şekilli yaşarga nasip bolsun. Hem karaoke aparatından da büyük köp ballar otarga nasip bolsun degen tilek bilen biz ekranga yönelik eli. Nice bal koyur eken. Oh! Ruzil. Mine bit. Jırlı sikirip jırlagaç 90 bal verdi bizning aparatımız. Mine endi bu yak jigitler kızlarımız özlerinin jırlарын boşkardılar. Kilebіз yeniden sizning yanга. Kilmeybiz. Şakırıp çıkarık eli finalistni. Mine jamaat bizni ikimizni birge koyup qaragız eli. Nişik kilip çıga ha? Маша и медведь. Только сен Машенька, а мен медведь. Ярар. Мен hiç qarşı түгел. Нинди жыр әзірләп келдің екен біздің тамашашыларыбызға жырлау кітап шыруына. Менің жырын тыңласаң, не бола? Кеттік. Тыңлаймыз. Uzaklap kuzilerine Qarab durasım ikile İzlerimde sulaşımını Qabat duyasım ikile İğulu kadar Gidip öptesin Gidip gitsen iyi bula Qaynar kışağıma Alıp qabatıp sevdi bula Qaynar kışağıma alıp qabatıp sevdi bulay Şuna son belki yemedi Bıra sureleriyle Siyeyken vabasabi Koğlemi yuvarlarıydı Dersin gidip gitsen iyi bula Qaynar kışağıma alıp qabatıp sevdi bula İyi olur kader gidip dersin gidip gitsen iyi bula Qaynar kışağıma alıp qabatıp sevdi bula Uzaklap kuzilerine Qarab durasım ikile İzlerimde sulaşımını Qabat duyasım ikile İyi olur kader Gidip dersin Gidip gitsen iyi bula Qaynar kışağıma
Рифат Зарипов. Ой, рәхмәт, шундый приятны. Бик зур рәхмәт өзеңә. Эх, бу җырдан соң инде меңләгән кыз килеп тә киткәндер, үбеп тә киткәндер. Yok. Я не изменяю, да, Диана? Шулай дигән буласың. Ә инде безнең караоке аппараты ничә бал куяр микән? Карыйк әле. Ихтибар. О, О, 91. 91. Шунда 100 бал куйса. Не было, а? Менә бит. Менә ятланган фразасы рәхәт инде. Дуслар, күчәбез Дианага. Шакырык әле, Диана, рәхимет, чык әле бирегә. Yazlar kilidi, күңелләрдә ташкан, исерәм мин шомар тисенә. Без танышкан, тәүге сөю кичен, мин сагынам, искә төшерәм. Исеңдәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Шомыр чәчәк, аткан язгы кичтә, мүләк иттең гөлләр бәйләме. Мәхәббәттән исереп йөргән чаклар, көтеп алган сөю бәйрәме. Исеңдәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Tağın yazılar kilidi, şımır tisilerine isirem. Ötkenlerge yegirip geri koydup, seni sağınım, iske düşürem. İsіңdәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Исеңдәме, иркәм язгы кичәләр, тәүге сөю, тәүге үбешү, таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Таң атырган чаклар капка төптә. Көткән чаклар кабат күрешү. Көткән чаклар кабат күрешү. Диана Тажетдинова. Бик зур рәхмәт. Менә шундый матур җырлары белән рәхим ит әле. Килеп отыр үзеңнең урыннарга, шушы җыр белән безне алып кайтып китте шуннан да авылларыбызга, беренче үбешүләргә, беренче балачакларга. Һәм без янәдән әйләнеп килдек җырлау тапшыруына. Һәм безнең экранда Диана бу җырга баллар куела. Карыйбыз. О! 93 бал! Сезнең һәрберегезнеке әкрен генә үсә 93-ка килеп җиттегез. Һәм инде дуслар, инде ниһаять барыгыз да матур иттереп җырлады, дөрес иттереп җаваплар бирдегез. Һәрберегез дә үзенә тырышкан аркасында үзегезнең балларны җыйдыгыз. Һәм инде
4 ойынға да нәтиже ясар вақыт келіп жетті. Қайсығыз бірінші орында, қайсығыз екінші, үшінші, төртінші орында екеніңізді белгілер мезгіл. Шулай етіп, достар, қазір мен сізге иғлан етем, иқтибар білен тыңлап отырыңыз. 128 балл білен 4-ші орынды яулаған қызымыз Гүлүсә Гаязова. Гүлүсә, рәхимет, шығып басалы мен әшәмә. Әменде 141 балл иясы 3-ші орында Винарис иелегіз. Винарис, рәхимет әлі. Һәм менә ең қызық мезгіл. 150 балл туплаған. Екінші орында Рузил Валиев. Һәм инде 163 балл белән бірінші орынды яулаған Диана Тажетдинова. Диана, рәхимет. Бірігіз дә борчылмагыз, достар. Иң мөһиме, иң главный дип әйтик әле. Шушы җырлау китапшында катнашу, тамашачылар белән үзегезне очраштыру, күрештіру. Инде 4-нче, 3-нче, 2-нче орын яулаган уенчыларыбызга бүләксез калдырмыйбыз. Ива мебель фабрикасыннан махсус сертификатлар белән бүләкләп узыйк әле. Кабул итегез. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Һәм инде безнең беренче урын алган Диана Тажетдиновага махсус TMTV каналыннан шушындый сертификат белән бүләкләйбез. Диана, бу синеке. Бу инде бер ай буе үзеңнең яраткан җырыңны TMTV каналыннан рәхәтләндереп, әйләндерү мөмкинчелеге бирәбез сиңа. Инде сине карап отырган тамашачыларга 1-2 сүз әйтеп китсәң, бик рәхмәтле булыр идек. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, кадерле тамашачылар, концертларыбызга йөрегез. Һәм инде безнең җырларны матур итеп тыңлап, бергәләшеп безнең белән җырлап, биеп та Яшәргә насыйп. яшәргә насыйп булсын. Ура! Ай, рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор карап отырган безнең тамашачыларыбыз, әгәр сезнең дә шушы сәхнәдә безнең белән бергә җырлау китапшыруында катнашасыгыз килсә, рәхим итегез. Бары тик аның өчен безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, фотоларыгызны, видеоларыгызны гына юлларга кирәк. Без сезне көтеп калабыз. Рәхим итегез. Киттек үзебезнең яраткан җырларыбызны сезгә бүләк итик әле, дуслар. Уянасың күреп төшләреңдә, үзең төшкән диеп берәүгә. Юк, ашыкма, кирәк син дип кенә, иртәрәктер сөям дияргә. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип шанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип шанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып. Юк, эзләмә, сайлый күрмә ярны, алтын көмешләргә кызыгып. Яна алмассың сөю утларында, байлык белән булмый җылынып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип шанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип шанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып. Юк, кайгырма, яшьлек үтә дип тә, ялгызлыкта син дә калмассың. Ашкынулар ялгышлыкта илтә, үкенергә Ходай язмасын. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип җанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып. Ярат үзең, яратсыннар сине, яшәсеннәр син дип җанатып. Кирәк булган өчен генә түгел, кияүгә чыкманы яратып.
Yaşasınlar sen dip şalatıp Керек болған үшін гіне түгел Кияуға шықпары яратып Яратысың яратсынlar сені Yaşasınlar sen dip şalatıp Керек болған үшін гіне түгел Кияуға шықпары яратып Керек болған үшін гіне түгел Кияуға шықпары яратып Кияуға шықпары яратып